Исәнмесез. Біз бүгін Татарстан телевизиясында фикер тапшыруларын башлап жібереміз. Аларда кішілерін әр уақытта да қызықсындыра тұрған халқыбызның тарихы, бүгінгі күні, келешегі, республиканың иқтисади хәлі, рухи халаты һәм башқа мәсьәләләрне күтәрергә жинабыз. Бүгінгі очрашуга біз Татарстан Республикасы премьер-министр урынбасары, ауыл хуҗалыгы һәм азык-төлек министры Марат Гытыфулы Әхмәтовны шақырдық. Хайырлы кеш, Марат әфәнде. Хайырлы кеш. Марат Гытыфулы Әхмәтов 1954 елда Арча районы Хәсән Шәйх авылында укытучы гаиләсендә туа. 76 елда Казан дәүләт ветеринар институтын тәмамлый, озак еллар Балтач районында ветеринария врачы булып, һәм җитәкче урыннарда эшли. 90 елдан район хакимияте башлыгы, 99 елның маеннан Татарстан Республикасы премьер-министры урынбасары, авыл хуҗалыгы һәм азык-төлек министры. Безнең шақыруны кабул итеп, бүгенге очрашуга килүегез өчен күп рәхмәт. Дөньяда яшәүче һәр кешенең тормышы җир белән, аның язмышы җир язмышы белән бәйләнгән булганга, без бүгенге очрашуда шул турыда фикерләшергә булдык. Шуннан да инде менә 1000 еллык әйтик тарихыбыз раслаганча, җир ул яшәү һәм тормыш итү өчен иң беренчел чыганак. Шуңа күрә дә кешенең тормыш дәрәҗәсе, яшәү рәвеше турыдан-туры аның аңа мөнәсәбәте белән бәйле. Безнең җирнең бик үзенчәлекле, аңа гына хас бер сыйфаты бар. Хәтта ул табигый канун белән беркетелгән дип әйтик инде, аның уңдырышлылык сәләте һәм менә кешенең шушы җиргә мөнәсәбәте гадел, туры була икән, ул кешенең хезмәтен җир хәтта өстәмә кыйммәт белән түли. Ә инде ваемсыз, җавапсызлыкка дучар булган мөнәсәбәт, яки икенче төрле әйткәндә, ул җирне басымчак итәбез икән, біз үзебездән соңгы киләчәк буыннарга ташландык, уңдырышсыз һәм ул халыкка, ул буынга инде тиңдәш, муллык тудырырлык хезмәт итә алмый торган җир калдырачакбыз. Шуңа күрә ул безнең икенче яктан караганда рухи байлыгыбызда. Марат әфәнде, менә бүген Татарстанда шушы сез әйткән матди һәм рухи байлыгыбыз белән җирдән без ничек файдаланабыз соң? Әйтик, менә минемчә, әлегә җиргә мөнәсәбәттә ниндидер дәрәҗәдә ваемсызлык, хәтта мин әйтер идем, ниндидер хуҗасызлык яшәп киләсемен. Менә шушы әле үзгәртеп корулар һәм базар мөнәсәбәтләре башланганнан соңгы 10 ел, соңгы 10 ел эчендә генә дә кайбер районнарда, инде мин исемнәрен атап тормыйм, кайбер районнарда авыл хуҗалыгында җитештерү күләме югалмады, ә кайберләрендә шактый артка чигенү бар бит. Мин сезнең фикерегез белән килешми хәлем юк, чөнки безнең соңгы 10 еллыкта инде аңа кадәрге хезмәт иткән чорыбызда да төрле районнар, хезмәт коллективлары арасында эш нәтиҗәләре әлбәттә төрлечә нақсыз әйткәнчә. Һәм инде соңгы 90-нчы еллардан соңгы хуҗалык елларында да нәкъ шулай. Беренчедән әйтергә кирәк, безнең республикабызда менә шушы үзгәртеп кору чоры башланганнан соң инде бигрәк тә авыл хуҗалыгы, халык хуҗалыгы тулайым алганда да үз язмышына ташланган халәттә дә безнең республикабыз җитәкчелеге авыл тормышын, авыл хуҗалыгын андый хәлгә куймады. Монда төрле тармаклар арасындагы товар алмашу мөнәсәбәтләрендә тиңдәшлек булмауда авыл хуҗалыгына хайран гына зыян китерәсе иде. Менә шушы факторны да исәпкә алып, безнең республикада акыллы сәясәт булдырылды һәм авылның ныклык запасын, аның җитештерү куәтен югалтмас өчен зур гына матди һәм финанс чаралары күрелеп барды. Менә күз алдына китерегез, соңгы 3 елда гына да безнең әле бит хезмәт нәтиҗәбез һава торышына да бик нык бәйле. Өстебездә түбәбез юк. 98-нче, 99-нчы аның алары бөтенләй каһәр суккан еллар дип әйтик инде. Хәтта 2000-нче елда да нинди зур өметләр белән башлаган игенчелек елы июль аендагы иссек корылык нишләтте. Һәм шушы халәттә әгәр 90-нчы еллардан тотынып дәүләтнең шундый кайгыртуы булмаса, мин бүгенге көндә авыл хуҗалыгының хәлен республикада күз алдына китерергә бик авыр булыр иде дип саныйм. Аермаларга килгәндә, монсы беренчедән зур стратегик сәбәпләрнең берсе әлбәттә ул милек факторы. Инде безнең каныбыздан киткән күптән, инде 70-80 елдан артык яшибез бит инде гомуми җәмгыять милке рухында яшәдек.
Без инде бигрәк тә шул буын балалары. Әйе. Шуңа күрә хосусый милек, үз милкеңә хуҗалар булса, хуҗаларса караш мөнәсәбәте әле ул бездә канга кермәгән. Ә менә бу халәттә бик зур роль уйный җитәкче фактор. Төрле факторлар, әймен. Менә Марат әфәнде, біз бүгінгі шырашуны башлаған вакытта мен безнең шушы тапшыруларыбызда теләсә кем катнаша ала дигән сүз әйткән идем, әйбит. Бүгенге шырашуны әзерләгән вакытта да без республикада яшәүчеләрнең дә фикерләрен сораштык. Кайбер кешеләрнең әлбәттә. Һәм менә бу җирдән ничек файдалануыбыз турында шактый гына кызыклы фикерләр дә ишеткән идек. Әлбәттә, безнең иң зур байлыгыбыз җир. Бүгенге көндә шушы җирдән дөрес итеп файдаланып, аннан мул уңыш алып, аны ашлыкларны дөрес итеп урнаштырып, сатып, шуннан акча керем алып, һәм бигрәк тә бүгенге көндә көн таләбенә җавап бирә торган терлек азыкларын югары сыйфатлы итеп, күп итеп әзерләп, терлекчелек аркылы үткәреп, терлекчелек продукциясе җитештереп, яшәгәндә генә яшәп була. Һәм безнең авыл җирендә төп керә торган чыганабыз шушы җирдән алган ашлык һәм терлекчелек продукциясе. Татарстанда авыл хуҗалыгы башка районнар белән чагыштырган вакыттары синең яхшы дип әйтергә була. Бездә авыл хуҗалыгы таралып бетмәде, бары безнең җитәкчеләр ул өлкәгә зур игътибар бирделәр. И бигрәк тә безнең президент Шаймиев ул вакытта һәр вакытта да авыл хуҗалыгын поддержать итеп, анда тиешле акча бүлеп, менә чыгарып торды. Менә шуның аркасында бездә авыл хуҗалыгы таралмады. Әлегә менә шундый фикерләр. Минемчә, беренче репортаж Әтнә районыннан булды бугай. Әйе. Галиевләр токымы. Менә инде безнең бүгенге сорауга җавап эзләгәндә дә җир кешесе ул иң югары дәрәҗәдә нинди булырга тиеш дигән сорауга җавап эзләсәк, нәкъ менә шушы Галиев Фәйзи абыйлар кебекләрдән эзләргә кирәк инде. Мин аны ул мәсьәләдәге тормыш идеалы дип әйтер идем. Дәүләт ярдәменә килгәндә, беренчедән хәзер базар заманы. Икенче репортаждагы абзыйның дәүләт ярдәме турындагы фикере белән шулай килешергә кирәк, әмма ләкин урындагы хезмәтне оештыручы җитәкчеләр яки үз кулы белән муллык булдыручы хезмәт башкаручылар ниндидер дәүләт эше башкарабыз, республиканың яки илнең азык-төлек проблемасын хәл итүчеләр без дип патриотлык хисе белән генә үзеңнең бөтен тормышыңны дәүләт булышырга тиеш, дәүләт ташламаска тиеш дигән тоташ аның ярдәменә тормыш коруны исәптә тотарга ярамый. Беренче чиратта һәр хезмәт кешесе үз язмышы өчен үзе җаваплы булырга тиеш. Үз тормышына үзе муллык булдыра белергә тиеш. Дәүләт ярдәме ул минем уйлавымча булырга тиеш менә шушы халык хуҗалыгы тармаклары арасындагы мөнәсәбәтләрдә товар алмашында гаделлек принциплары сакланмаган очракта яки нәкъ менә шушы базарга күчеш чорында шушы азык-төлекне кулланучы халыкка социаль яклау йөзеннән аның бәяләрен күпмедер көйләү максатында һәм инде авыл хуҗалыгының стратегик үсешен исәпкә алып күрсәтелергә тиеш. Безнең республикабызда менә ул сәясәт, минем уйлавымча, һәм хөкүмәт киләчәктә дә шул юнәлештә эшләячәк дип уйлыйм мин, алып барыла. Менә узган хуҗалык елына күз алдына китерсәк тә, инде ярдәм турында сүз чыккач, без республикабыз товар җитештерүчеләренә 2000-га якын трактор алып аны 10 еллык узак сроклы кредит белән аларга хезмәт башкару өчен бирдек. Аннан соң аның өстенә миллиард сумга якын минерал ашламалар. Чөнки ансыз икмәк үстерү ул ярты эшне бушка эшләү кебек булыр иде. Шуның өстенә дәүләтнең махсус программалары бар. Ул дәүләт программасы, орлыкчылык буенча, нәсел эше буенча, терлекчелекнең үсеше буенча, шулык җитештергән продукцияңа өстәмә дотация түләүләр бирү турында. Менә шушы эшләр барысы да безгә республикабызда бу тармакны чагыштырмача һава торышының көйсезлегенә карамастан тотрыклы итәргә мөмкинлек бирә. Әйе. Менә бу заман таләпләре дип әйткән вакытта, Марат әфәнде, монда алдынгы технология куллану, эшне оештыру, булар нәтиҗә бирергә тиешле булган хезмәткә түләү. Бер-берсе белән бик тыгыз бәйләнгәннәр, әйбәт. Әлегә менә бу безнең илдә, безнең республикада шактый катлаулы мәсьәлә бит.
Аллаға шükür безнең колхозда әлегесен зарплата түләп баралар. Узган елгысын расчет ясап бирделәр инде. Менә январь ае эчендә Алланың биргәненә шөкер, хезмәт хакларын язып куйганнар, бирерләр дип өмет итеп торабыз. Менә телевизорлардан, газетлардан укып беләбез инде, әле бер көндә генә бер газетадан укыган идем. 92нче ел эчендә безнең зарплата күргәнебез юк дип әйтә. Ул Киров өлкәсендә. Эшләгән кеше өмет итә инде, ул бездә өмет итәбез, Аллаға шөкер биреп торалар. Эшләгәч, алар да өмет итә торгандар. Без эшләп кенә продукция җитештереп кенә дә түгел әле ул, аны урнаштырырга да кирәк. Аллаға шөкер безнең җитәкчеләребез аны артыннан үзләре кайгырталар, без җитештереп торабыз, алар сатып торалар, доходы килеп тора, без акчасын алып торабыз. Безгә рәхәт яшәргә күңелле. Әгәр дә инде яхшы итеп, мул итеп сөт саварга телисең икән, монда хикмәт иң беренче нәселдә. Нәсел өчен яхшыртырга кирәк. Менә бездә инде 84нче елдан бирле бар гаштан фес ырлыклары белән каплатылган сыерлар, үзебездә чиста гаштан ырлык сыерлары барлыкка китерә алдык. Менә монга инде республик күләмендә бик зур игътибар бирелә нәсел эшенә. Менә бүгенге көндә безнең үзебезнең хәзер 16 литр сөт савабыз, көнгә 11 тонна артык сөт тапшырабыз икән. Монда иң беренче һәр хуҗалыкка да әйтәм мин, иң беренче нәсел эшенә зур игътибар бирә кирәк. Минем фикеремчә, шу авыл хуҗалыгында куела торган хезмәткә һәм хезмәт җитештерә торган продукциягә тиешле бәһәсе, бәясе дә булсын иде. Авыл хуҗалыгында эшли торган кешеләрнең хезмәте тиешлечә һәм ул тырышып эшләгән кешегә, тырышып эшләгән кеше ялкау икән, ялкауга ялкауча түләнергә тиеш. Без бу нәрсәләргә үзебезнең районда да игътибар итәргә тырышабыз. Безнең 100 гектар авыл хуҗалыгы җирләренә 38 баш крупный туры килә. Һәм 100 гектар авыл хуҗалыгы җирләреннән без 400 килограммнан 400 центнердан артыграк сөт саттык 2000 елда. Бу үзе күрсәтеп тора инде шу җирләрдән, бит инде җир эшли безнең терлекчелек продукциясе өчен, терлекчелек продукциясе үз чиратында бирә акчасын. Ул безнең республикабызда сөткә бәяле мин нормаль дип әйтәм, башка тирә-юньдәге регионнар белән чагыштырып караганда. Безгә әле киләчәктә тагы да шу җирләрне яхшырабрак эшләп аларда агротехникасын яхшырак кулланып, яхшы сортлар белән эшләп, шулай ук нәселле терекләрне тагы да яхшыртып, инде куйган хезмәтне ничектер яхшырак итеп алу өстендә эшләргә кирәк әле. Инде мин әйтмим, безнең җирләр алар буш калганы юк. Анда һәр вакытта чәчеп, тиешле уңышын инде югалтыларсыз алырга тырышабыз. Беренче репортажда әлеге күренешләрдә Әтнә районының Ленин исемендәге күмәк хуҗалык рәисе Илгиз Хайруллин әле санап утырдым, 11 тонна көндәлек сөт сата бу хуҗалык. Менә күренеп тора бит терлекчелек фермасында эшләүче терлекчеләрнең дә кәефе. Көн саен бу күмәк хуҗалыкның кассасына бары тик сөт сатудан гына да 50 мең сумга якын акча керә дигән сүз. Көндәлек 50 мең сум керемең булса, эшне планлаштырып та, киләчәккә исәп тотып та максат куеп та әлбәттә эшләп була. Менә ул безнең республикабызда иң тотрыклы хуҗалыкларның берсе инде һәм бик булдыклы җитәкче. Менә җитәкче факторына басым ясап сөйләшергә уйласак бу очракта. Менә ул бер кешенең эшкә сәләте, аның оештыру осталыгы, коллектив өчен җаваплылыгы, бәлки булар ниндидер үтеп бара торган заманның формаль сүзләридер инде, әмма чынбарлык раслый, аларның да искиткеч роле зур булуын, менә никадәр кешенең тормыш чыганагын, тормыш муллыгын тәэмин итә. Бу хуҗалыкта бүгенге көндә сыер савучылар, миндә мәгълүматлар булай да бар иде инде. 2000, 3000 сумга якын хезмәт хакы алалар. Менә бигрәк шундый кеше күңел инде безнең авыл халкы, аның кичкенә генә хезмәтен күреп тә, аңа зур булмаган гына хезмәт хакында вакытында бирә аласың икән, алар йөгерә, куана көнне төнгә алга эшлиләр. 200ләп күмәк хуҗалык республикабызда товар җитештерүче хезмәт коллективлары менә шундыйрак дәрәҗәдә эшләүчеләр. Бүгенге көндә әле безнең каныбызга хусусый милек хисе тулысынча сеңмәгән икән. Бүген без хезмәт кешесен ныграк туплый һәм нәтиҗәләргә эшләтә алабыз аның хезмәтенә лаеклы түләү аша. Ул бит чит илләрдә дә бөтен кешедә милекче түгел. Ялланып эшләүчеләр бик күп. Анда милекчеләр бик аз гына. Хезмәтенә лаеклы түләү булгач, ул тырыша эшли тирләп. Менә иң зур безнең хәрәкәткә китерәсе резервларыбызның берсе
ул кеше факторын инде бу очракта хезмәтне башкаручыны да, җитәкчене дә нәтиҗәлерәк, югарырак күрсәткеч белән эшләргә тартучы иң зур резерв ул хезмәткә түләү. Менә бу елгы бара торган кышлату чорында гына да без терлекчелектә махсус шундый айрым чаралар тәкъдим иттек урыннарга. Терлекчелек фирмаларында түләү буенча, хәтта өстәмә акча ресурсы да таләп итми торган. Һәр хезмәт кешесе белән ачыктан-ачык турыдан-туры сөйләшергә генә кирәк. Аның үз тырышлыгы белән булдырылган өстәмә муллыкның күп мөдирлешен аның үзенә шандырып хезмәт хакы хисабына. Һәм хайран гына матур нәтиҗәләр бирә. Мин моның белән әлбәттә килешәм, Марат әфәнде. Менә шул ук вакытта менә милеккә мөнәсәбәт үзгәрде, базар мөнәсәбәтләре кешегә бара бит, бит. Шул бу вакытта әлбәттә милек факторының әһәмияте тагын да арта, тагын да үсә. Һәр хәлдә без милек факторының нинди әһәмияткә ия булганын аңлап бетермибез ахырсы. Жер турында фикер иткән вакытта минем кыскача гына өч төрле фикергә бүләрем. Беренчесе, мин узак эшләвем белән, җирдә эшләвем белән өч төрле вакытны күрдем. Беренчесе, вак хуҗалыклар үзләре эшләгән вакытта, икенчесе шуларны җимереп ташлап, аннан коллектив хуҗалыклар төзегән вакытта, һәм соңгы вакытта яңадан шул электәге элементларны файдаланып, хәзергечә әйттереп җирдән файдалану мәгълүматын күтәргән вакытта мин аларга да шаһит булырга туры килде. Ну, төп минем фикеремне әйтергә уйлаган вакытта, мин һәр вакытта да җирнең хуҗасы булырга тиеш дигән фикердә яшәдем. Җирнең хуҗасы булганда гына, аңгар аның малына хуҗа булганда, аның җимешенә хуҗа булганда, аны үзе сата һәм аны урнаштыра алуга, шуңа хуҗа булган вакытта гына җирнең хуҗасын танырга була. Мин хәзерге көндәге менә бу бәхәсләрнең кирәк булган эшендә җирне хуҗалык итү турындагысы белән тулысынча килешәм. Авыл хуҗалыгын күтәрү өчен колхозларны таратмаска кирәк. Техника белән ярдәм итәргә кирәк. Хуҗалыкта менә кешенең үз машинасы бар ис. Шуны төрле яктан карап, нитеп эшли бит инде уларны, җирендә. Менә комбайнда шулай иттереп карасаң, шундан соң ана берен үзен айтып була. Шунда Аллаһка шөкер, шундай здание без сельхозтехникасы бар. Шунда килеп, жыл сайын шунда ремонтлап китәбез. Шундай яз көне яхшы гына уңышлар булып, чәчүләр чәчеп, көз көне әйбәт кенә урбаларга насип булсын. Дөрестән дә хәзер яңа техника сатып алу өчен акча проблемалары зур. Һәрбер колхоз болай берне булдыра алмый. Шуның өчен менә шундый Хамид шикелле җегетләр тырышып эшләгәндә без колхозларның акчаларын яңа калдыра алабыз һәм техниканың гомерен озайтырга була. Менә милеккә мөнәсәбәт. Беренчедән әйтергә кирәк, безнең бөтен илебез язмышы инде ул. Сөенечләр, кинешләрдән, агыннан, карасыннан тора дигәндәй, тулы экспериментлар биографиясе бит. Бүгенге көндә дә безнең милек бүленгән. Бәлки ул формаль рәвештәдер. Безнең күмәк хуҗалыкларда эшләүче лекчәйсәк инде колхозчылар дип әйтик, авыл җирендәге хезмәткә яраклы башка категория кешеләр, биргә мәдәният хезмәткәрләре дә, сатучылар да, мәгариф хезмәткәрләре дә кергән инде. Алар җир пае белән милек рәвешендә аларга таныклык белән беркетелгән. Инде уларның әйтик сроксыз аңа куллануга, файдалануга бирелгән. Улар арендага да бирә ала. Киләчәктә бәлки сатып та җибәрә алар. Кайбер кануннарны камилләштереп бетерсәк. Шул ук вакытта күмәк хуҗалыкта эшләп, ялга чыкканмы, бүген эшләп анда хезмәт итәме, ул хезмәт кешеләренең милек пае бар. Әмма әле бүгенге көндә менә ул милек, минеке, кая минекен айырып бирегез, кая минем милек паема, күмәк хуҗалыкның табышыннан күпме тиеш файда бар микән дип аны эзләүче, минем җиремне файдаланалар, аның өчен күпме аренда түләү биргә тиешләр икән дип кызыксынучы әлбәттә. Киләчәк һичшиксез шуңа барыр. Әмма без бүген мәҗбүри рәвештә күмәк хуҗалыкларын таратырга, фермерлык хәрәкәте башларга, яисә менә башка төрле форма үзгәртергә без мәҗбүри куймыйбыз. Бүгенге көндә кем тормышны ничек итеп отышлы оештыра, шул ук вакытта хусусый милекне паен айырып алып, айрым хуҗалык булып фермер хәрәкәте оештырып эшләп китәргә мөмкинлек һәм хокуклар булдырылган. Авыл кешесенең язмышында бит факторлар шактый күп. Үзегез дә сагын искәреп киттегез. Менә бит әйтик, бер шуларның берсе усадьба, яны хуҗалыгы. Әйбит. Аннан соң кешеләрнең авылда беркеп калу калмау мәсьәләләре.
Без үзебезнең сорашуларыбыз вакытында, кешеләр арасында йөргән вакытта булар турында да кайбер фикерләр ишеттек. Авылда инде шул яшьләр китеп баралар инде, шул эш булмау сәбәпле инде. Зарплат бирә алмаган сәбәпле. Җүләрәк малайлар шул китеп баралар инде. Менә әтинең фикерен чыгарак. Колхозда яшәргә була анысы, тырышып эшләргә кирәк. Хәзер колхозның да хәле бик авыр. Горючийлар кыйбат, колхозда әзерләнгән продукцияны почти жарты бәясенә генә алалар, түләү юк колхозларга. Шунлыктан яшьләрнең дә бик каласы килми алда хәзер. Ул колхоз рәисләренә бик авыр инде эшләтергә. Аларның тоже табырга кирәк, тегеннән моннан эзләп. Шул пенсиягә чыккачында шул картлайган көндә авылда тору әйбәтрәк инде, чем Казанга караганда. Булай шәһәр тормышына кызгасызмы, авыл тормышына яшәп беткәнсезме ничегрәк? Мен үзем Казаннан кайткан кыз, белмим. Инде 25-26 ел авылда торам менә, 8 ел сыер савам. Ияләшеп биттем инде авылнык шикелле. Казанга барасы да килми хәзер. Әтиянем Казанда барып кына кайтып җөрибез шулай итеп. Авылда тырышып эшләсәң, менә дигән итеп яшәп була. Зарланып йөрүчеләр, ялкаулар алар, тырышып эшләсәң барсы да була. Менә шулай. Менә берничә сюжет, төрлесендә төрле фикер. Барсы бер үк авыл тормышы турында бара. Беренчедән әйтергә кирәк, менә нак яңадан шу җитәкче факторына әйләнеп кайтып бер генә җөмлә сөйсем килә. Безнең кайбер урыннарда булдыксыз җитәкчеләр үзләренең сәләтсезлеген, оешмаганлыгын аклау өчен авылның яки үзенең күмәк хуҗалыктагы хәлнең торышын, аяныч булуын дәүләт сәясәте белән бәйлиләр. Бу аклану беренчедән. Гәрчә күпмедер әйткәнемчә, халык хуҗалыгы тармаклары арасында мөнәсәбәтләрдә гаделлек, тиңдәшлек булмаса да. Мин уйлавымча, менә тормышны яратырга кирәк. Хезмәтне яратырга кирәк. Һәм үзеңнең язмышың, тормыш муллыгың өчен үзең җаваплы булырга кирәк. Бу очракта кеше авыл җирендә дә бәхетле һәм мул тормышта яши ала. Безнең бик күп мисаллар бар. Гади гына игенче механизатор яки терлекче нак зур мәхәббәт сарай кебек йортларда яшиләр. Күп санлы терлек асыйлар һәм аларның тормыш итү өчен акча кереме дә хайран һәм мул тормышта яшәрлек. Бар шул ук авыл җирендә инде тормыш булгач агыда карасы да дигәндәй, үзенең булдыксызлыгы аркасында авыр хәлдә яшәүчеләрдә. Җир язмышы турында сүз алып барган вакытта бер кадәр фермерлык хәрәкәт турында да әйтә башлаган идегез. Мин аңа яңадан әйләнеп кайтасым килә. Беләсезме, бу бит инде фермерлык хәрәкәте ул капиталистик хуҗалык алып баруның төп формасы. Ул менә бездә ничектер әле кирип җитмәгән әйбер. Шул вакытта менә ул Германия Демократик Республикасы, элекке Польша Халык Республикасы, Балтик буе илләреннән ничектер җиңел кирип китте. Ә бездә Рәсәйдә бу эш акрынрак бара. Моның сәбәпләре бар. Беренчедән, мин килешеп бетмим, фермерларча хуҗалык итү ул капиталистик җәмгыятьнең төп нигезен тәшкил итә ул хуҗалыгында дип. Аларда да абсолют күпчелек күләмдәге продукцияне эре хуҗалыклар җитештерә. Әмма шул ук вакытта тигез хукукта аларда да фермерлык хуҗалыклары да күп. Ә инде безнең элеккеге Союз республикада бигрәк тә менә Балтик буе илләренә әйттегез инде. Элеккеге Германия Демократик Республикасы, Польша, Венгрия, алар бит безнең социалистик яки коммунистик яшәү рәвешенә аларны көчләп тарттылар бик ватан сугышыннан соң. Әле аларда канунда хусусый милек хисе югалмаган буын исән. Шуңа күрә дә мин аларның чагыштырмача менә бу базар мөнәсәбәтләренә, милек мөнәсәбәтләренә җиңелрәк кирип китүнең ниндидер сәбәпләрен шушыннан да күрәм. Без озак еллар кадрлар барысында хәл итәләр дип килдек. Менә Совет васыйларында белгечләр, укыту әзерләү дәүләт күләмендәге эш итеп карала иде һәм түләүсез алып барыла иде. Мин инде яшьләр белән 11нче ел эшлим. Һәм шундый фикергә килдем. Яшьләрне авыл җирендә җиргә беркетеп, үз авылында калдыру өчен аларга һөнәр бирергә кирәк. Менә инде техникумнарның бу эшне башкаруда өлеше бик зур. Без өч төрле авыл хуҗалыгы белгече хәзерлибез. Бу зоотехниклар, механиклар һәм бухгалтерлар.
Biz аларга төп һөнәрдән башка яңадан истәмә һөнәрләр дә бирәбез. Шуның белән аларга авыл җирендә калу, бер эшне эшли алмаса икенчесен эшләргә бөтен мөмкинчелекләр туган. Авылда яшьләргә иң беренче киләчәктә гаилә кору өчен, әйбәтләп яшәү өчен иң беренчедән эш кирәк. Мин быел комбайнда эшләдем җәй көне һәм шуңа карата әйбәт хезмәт хакы алдым. Авыл җирен матур итәргә кирәк инде яшәү өчен. Акыллы, матур кызлар кирәк, хезмәт хаклары әйбәт булсын, яңа техникалар. Менә шулай укытабыз. Ләкин укып чыкканнан соң бик күп белгечләр үсенәре буенча эшләмиләр. Ул бездә ничектер инде тулы бер күренеш булып әйләнеп бара. Бу бәлки авылга икътисадның бер өлеше, бер тармагы итеп кенә карый торган ялгыш фикердән килә торгандыр безнең, ялгыш караштан килә торгандыр. Бу бик тирән социаль сорау, социаль проблема. Менә безнең үзебезнең авыл хуҗалыгы министрлыгы финанслый торган турыдан-туры. Без инде аларга дәүләт заказы җиткерүчеләр. Үзебезнең техникумнар, алар бездә 8 безнең карамакта. Аларны тәмамлап чыккан белгечләр дә аларның 3тән 1 генә авыл хуҗалыгы җитештерү тармакларында эшкә урнаша. Бу беренчедән бәйле һичшиксез һөнәр сайлаганнан соң инде дәрәҗәлерәк хезмәтеңә югарырак хак түли торган урынны сайлап алу мөмкинлеге булу белән дә авыл хуҗалыгы товар җитештерү сферасында менә түләүнең чагыштырмача түбән булуы һәм икенчедән аларны белгечләрнеме яки шул ук гади хезмәт башкаручы булсын, яшь гаиләләрне аларны беркетеп калдыру өчен кайбер торак шартлары буенча проблемаларның хәл ителә алмавы белән бәйле. Авылга әлбәттә һичшиксез аңа икътисадның бер тармагы дип кенә карарга ярамый. Безнең республикабызда ул алай дип әйтмәс идем дә мин. Әгәр дә алай дип әйткән булсак, без менә кайбер күрше өлкәләрдә кебек үз язмышыбызга ташланган булыр идек. Нак безнең республикабызда авылга дәүләтнең, җәмгыятьнең яшәү рәвеше итеп карала. Шуңа күрә дә авыл безнең дәүләт белән, тормыш белән, җәмгыять белән бергә атлый. Күпме социаль программалар. Әле без бит сезнең белән күтәрдек җитештерү сферасындагы дәүләт ярдәме турында гына. Юллар, газлаштыру программасы, аның өстенә башка социаль программалар, чиста су, никадәр социаль объектлар төзелә. Республикабыз бит безнең инде шушы 20-нче гасырның соңгы 10 елыннан тотынып, бүтән җирләрдә үзенең элеккеге запасын башка өлкәләр, башка регионнар шул вакытта ашап, туздырып яткан вакытта да безнең 21-нче гасыр өчен нигез салды. Ул төзелә торган мәктәпләр, сәламәтлек өчен кайгырту, ветераннар программасы да. Алар барысы да безнең авыл тормышы белән турыдан-туры бәйләнгән. Һәм минем әйтәсем килә, безнең авылыбызның киләчәге өметле. Өметле һәм менә гадәттә инде бу чиракта мин ул айрым фикеремне әйтергә телим. Авыл безнең әле ул матди җитештерү тармагына түгел, ул безнең җәмгыятьнең рухи, әхлак ныклыгы да. Анда тормыш уклады, үзенчәлекле. Халык анда тәрбиялерәк, сыйфатлырак, аның рухи эчтәлеге байрак. Чөнки көн сайын берсе белән берсе күрешә, аралаша, һәм күршесе, туганы, башка авылдашы алдында ул үзен ничектер, үзенең шәхси тотышы белән дә, тормышка мөнәсәбәте белән дә үзен җаваплырак карый. Һәм ул исәптән караганда җәмгыятьтәге ниндидер рухи байлыгыбыз әле бүгенге көндә сакланган икән, аны киләчәктән ныгытырга тагын да телибез икән, без әлбәттә авылга таянырга тиеш. Бүгенге очрашуга килеп, шушындай фикерләрегез белән уртаклашканыгыз өчен сезгә күп рәхмәт. Без бүген сезнең белән саубуллашабыз. Хөрмәтле телевизор караучылар, исән сау булыгыз. Авылның әйбәт җагы уйнаган. Саф һавасы, аппак дөньясы, агачлар һава биреп тора. Чиста һава. Җәй көне рәхәтләнеп су кыйнасын. Кыш көне чаган шуасын. Рәхәтләнеп уйныйсың. Бик күрсен тагылары әйтеп генә торып уйный. Әти шикелле шофер була. Мин дә шофер булам. Нәдә укып әйбәт итеп кенә авыл үземнең авылыма кайтып, шунда колхоз эшләрендә әзрәк эшләргә. Әтигә комбайнда участке җәй көне. Болай әле кем буйга.
сәхнәдә беренче кат менә барып чыга торган булса, Махмуд Хасановның язга жаган спектакльне Рәшит Абдуллин язган Язмышлар дигән җыр бар, менә шуны башкарып карыйбыз. Ярдәм итмәс үкенүләр генә, тормышыңда булса ялгышлар, теләсәң дә куып тота алмассың, очар кошлар кебек язмышлар, теләсәң дә куып тота алмассың, очар кошлар кебек язмышлар. Hayırsızlık biken kimnedir biz, düştü мәллә безгә каргышлар. Бу дөньяда нигә һаман шулай ачы булды безнең язмышлар. Бу дөньяда нигә һаман шулай ачы булды безнең язмышлар. Дан шөһрәтләр безгә кирәк түгел, тик тормый безне алкышлар. Ғорур башлар түбән иелмәсләр, рәнҗетмәсен генә язмышлар. Ғорур башлар түбән иелмәсләр, рәнҗетмәсен генә язмышлар.